Саламатсыз, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Саламатсыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез Татарстан Яңа гасыр каналы карыйсыз. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы. Бүген инде 8 февраль вакыт агышына хәтта күз дә иярми. Көн-төн, әнә шулай гомернең сәгате йөреп тора. Әле шатлык, әле сагыш, әле моң сөеп тора дип язган Рафик Юнус. Гомеребезнең тагын бер көненә аяк бастык җиһанда 2023 елның 8 феврале. Узган көннәр кире кайтмаса да, алар һәр вакыт күңелдә яши. Шуңа да әлеге вакытны кабат-кабат искә төшерлек итеп уздырыйк. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Балташ районының Смәил авылына булыр. Кабаклы кәтлит пешергәнегез бар идеме? Ашсу ustaсы Резидә Хәсәйнова пешерә һәм безне дә өйрәтер. Карабудайның файдасы турында Сихәт сәхифәсендә күбрәк белербез. Иртән уяну кайчак бигрәкләр дә авыр була. Күпләребез күзне ачуга тизрәк кахвага үрелә. Шунсыз хәл керми кебек, ләкин булай эшләү бер дә дөрес түгел. Табиблар иртән ашарга тиешле 7 ризыкны атаганнар. Алар йомырка, сылы боткасы, авокадо, анысы аеруча хатын-кызлар өчен файдалы санала, йогурт, дәрчин, лимон суы. Шуннан да ашау вакыт калдырмый диләр, шуңа күрә аңа астан-өстен генә карарга ярамый, ул бик әһәмиятле әйбер. Ашсу ustaсы Резидә Хәсәйнова дәвам итәр. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılar. Bugün biz sizin bilen tağın bir təmli rizq hazırlarız. Onun için bizge tavuk eti, kabak kirek bulacak, yumurka, un, qaymaq, hem indi kamar köpürtkişi. Biz onu katlit etip hazırlayız Allah birsa. Hem indi yeşil təmletkişler, kızdırır için sıyıkmay. En mühimi tilak. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizni en birinci tavuk etinden başlayız. Tavuk eten vaklap turuyuz. Менә шундай кабакны мин угыш аша оп куйдым. Һәм без аны монда кушабыз. Йомырка ысытабыз. Бер эш йомырка ысыты әле. Болгатабыз. Кул белән дә болгатырмын әле мин аны. Һәм инде безгә яшел тәмләткечләр кирәк була. Әзрәк укроп, шулай петрушка, яфракларын турап салып җибәрик әле. Без инде монда каймакны да кушып җибәрәбез шулай. Әлбәттә инде тоз салабыз. Шулай тыз. Һәм инде яңа тиелгән борыш, мин һәр вакытта да шундай яңа тиелгән борыш белән эшләргә яратам. Менә шулай борыш салып җибәрәбез. Һәм инде 3-4 кашык шулай ун салабыз. Шулай. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Камыр көпірткече салып җибәрәбез. Там бераз генә ун истим әле. Шулай. Табабыз безнең кыза тора. Без анда зәйтүн майы салабыз. Шулай кулышына сыйган кадәр алып, без аны кыздырырга салабыз. Шулай калгыз салфеткага куйыйк әле.
Менә шулай безнең котелләребез әзер булды. Ис китмәле, субханалла, алтын су төскә кереп пештеләр. Хәзер инде табынга бирәбез. Без инде аны шулай табынга чыгарабыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең кабак белән тауык ите кушып пешергән котлетебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгаләм сезгә исән, озын гомерләр насыйп итсен. Республикабызның Балтач районы Мари Республикасы һәм Киров өлкәсе белән шулай ук Татарстан Республикасының Арча, Кукмара, Саба районнары белән чиктәш. Бүген без сезнең белән районнан 25 чакрым ераклыкта Шушва елгасы ярында урнашкан Исмәил авылына барып кайтырбыз. Шуннан да бик кызыклы бай тарихка ия җирлек бу һәм Исмәил дигән сүз Исмәгыйль дигән бик кызыклы, данлыклы, булдыклы бер шәхеснең исеме белән бәйле дигән фикер яши. Исмәил авылы Балтач районының иң борынгы авылларының берсе. Шишма елгасы буенда урнашкан авылның тарихы якынча 1395 елдан башлана. Монда уңган булган тырыш халык яши дип әйтсәк, бер дә ялгыш булмас. Матур, төзек йортлары ерактан ук нур чәчеп сәлам биреп тора. Исмәил авылына килеп кергәч, күңелне җылылык биләп ала. Безнең Исмәил авылы тарихы Исмәгыйль исеменә бәйләнә. Исмәгыйль дигән кеше Bulgar xanlığı yemelgenden sonra, Bulgar kolası yemelgenden sonra Ruslar tarafından akan şekilde mında küçük kileler, kaçıp indi Ruslardan. İsmail diyen kişi gelip, şuşunda yaşayışı mariler bilen uğraşıp, şuşunda tüplene. Hem şunun İsmail isminden Ruslar onu İsmail diye yazganlar indi. Biyaklarını ya da başka kaşınan Ondan ol kıskatıp İsmail'e eylenen, nüfusu kişiye beyleyindi. Фаварис абый гомере буе авылда агроном булып эшләсә дә, бик иҗади кеше булып чыкты. Бер артлы шигырь җинтыклары дөнья күргән. Ә хәзер исә Исмаил авыл тарихы турында китап язу өчен мәгълүмат туплый. Алдагы көннәрдә бу китапны укып сөенергә язсын. Безнең Исмаил авыл җирлегенә 2 авыл, Исмаил һәм Сизнер авыллары керә. Бу yerдә инде 2 millet halkı, Tatarlar hem Udmurtlar birge tırışıp hizmet iteler, matur dus hem tatu yaşaylar. İsmail avulunda indi bizden 246 hucalık var, 765 kişi yaşay. Bir de bizden halka sosyal hizmet gösterdiği için barlık sosyal medeni obyektlarımız var. İsmail Orta Mektebi işlep kile, onda indi 2 avuldan kilip okuyucular bilim alalar. Barlığı 120 okuyucu okuy. Şulay indi balalar bakşası işlep kile. Şulay yok medeniyet yurttabız, ilimte bölüge, 2 şahsi hizmet, 2 şahsi kibit hizmet gösterdi halkka. Avulumuzda negizde bir avul hucalık predperisi işlep kile. Bir әлгі hucalıkta bizden %5 kişi işley. Negizde indi igençilik hem terlikçilik bilen şüghullanıp turan hucalık. Yangadan indi özümüzden yerlikte 10 şahsi işmekar kelgen. Olarның indi 6'sı savda hizmeti ko'rsatuvda işley. Qolganlar indi transport hizmeti ko'rsatalar. Авыллары бик зур икән. Моңлы азан яңгырашын ишетеп, мәчеткә килеп җиттек. Muhammadur Rasulullah. 1995 елның 20 январында bu мәчет безнең ачылды төзелеп. Инде без аның 2015 елны юбилейын уздырдык. Менә минем кулда шул юбилейга әзерләп эшләнгән авыл тарихы, мәчет, дин тарихы турындагы китапчык. Шулай итеп без аны бик матур итеп Аллага шөкер уздыра алдык. Мәчеткә йөриләр. Менә даими рәвештә 83 яшьлек бит инде бүген көндә хаҗга барып кайткан Мансур агай даими рәвештә өлкәннәр, үзебез өлкәннәр инде 70 төн тутырга 70 төн узганнар. Яшьләр сөенечле шунысы яшьләр килә.
Biz менә хәзер мәчетнең мәдрәсә өлешендә. Мәдрәсә өлеше инде безнең ул бик кирәкле өлеш, чөнки дини белемнәрне бирмич халыкны инде дингә җәлеп итеп булмый. Монда инде безнең төп максат беренче мәктәп балалары белән эшләү. Монда безнең һәр елны каникулларда мәктәп балалары белән укулар уздырабыз. Өлкәннәрдә бигрәк тә менә апалар, өлкән яшьтәге апалар, өлкән дип инде монда 50 яшьтәкләр дә бар, яшьрәкләр дә бар. Коръән тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнергә монда җыелалар. Безнең бик белемле ике мәдрәсә бетергән абыстайыбыз бар. Берсе аның Зөлфия абыстай, Габдилбар кызы, икенчесе инде Гүзәл ханым Солтан кызы. Мәчетләр матур ул тулып торса кешеләр белән. Һәм без менә шуңа омтылабыз да. Эш матурлыкта түгел, Аллаһы Тәгалә безгә якынаюда, аңа вакытында рәхмәт әйтү белүдә. Чыннан да урынлы әйтелгән сүзләр. Бирдә яшьләр урамында бу урамга инде безнең 95-96 елларда җир участоклары бүлеп берилеп, яшь гаиләләр монда инде үзләре йорт салып чыктылар, төзелешләр алып бардылар. Терлек асрап, каралты куралар белән инде яшәп яталар. Авылыбыз халкы тырыш, эшчән һәм булдыклы халык. Авылыбызның иң борынгы һәм истәлекле урыннары булып инде ул Изгиләр зираты һәм Изгиләр чишмәсе санала. Изгиләр зиратына килгәндә инде бирдә әүлияләр күмелгән дип исәпләнә инде риваятлардан килгән. Һәм инде анда аларның кабер ташлары элеккеге сакланып килә. Изгиләр чишмәсенең шифалы суын без дә татып карадык. Элек монда бер генә чишмә булган. 2016 елда исә Җиһаншин рәис яңа буралар салып, 3 чишмәне бер инешкә куша. Бу эштә авыл халкы да бик актив булыша. Менә шундый бай тарихлы, кунакчыл, ачык күңелле Исмаил авылында булып кайту үзе бер бәхет. Сокландыргыч табигате, гырыф-гадәтләрен саклап калган бу авылның киләчәге якты булсын. Гадәттәгечә җиршәмбе көнне республика матбугаты белән танышабыз. Мәйдан әдәби нәфис иҗтимагый журналының февраль саны Фәнис Яруллинның лирик шигырьләре белән ачыла. Чәчмә әсәр сәхифәсе Фәнзәлия Бәдретдинованың Җирен ары урын юк повестенең азагын тәкъдим итә. Чәчмә әдәбият үрнәкләре Гүзәл Галәмованың Кайту повесте кече жанрда Гомәр Даутовның Комбат хикәясе белән дә дәвам ителә. Шигъри геләндәмдә дә Булат Ибраһимов һәм Әлфия Низамова шигырьләре. Шигъри сүз шулай ук укучылар иҗаты рубрикасында Фирдәүсә Бикмәтова шигырьләре белән дә тәкъдим ителә. Мирас сәхифәсендә тарихчы Дамир Исхаков халкыбызның эпик әсәрләрендә милли тарих дигән мәкаләсе белән чыгыш ясый. Әдәбият галиме, тәнкыйтьче, педагогия фәннәре кандидаты, филология фәннәре докторы Әлфәт Закирҗанов әдәби тәнкыйть ни хәлдә дигән сорау куя һәм шул исемдәге мәкаләсендә соравына җавап эзли. Журналның осталык һәм остазлык дигән яңа, достара шәрих, дөньяга бер караш, шәхесләрбез, хәтер кебек даими сәхифәләре шулай ук кызыклы язмалар белән укучыларны җәлеп итәчәк. Юмор сөючеләргә февраль санында Зиннур Закировның Кукмара мәзәкләре тәкъдим ителә. Мәйданчык кушымтасы бу айда балаларны Рафига Усманова хикәяләре белән шатландырыр. Ялкын журналының февраль санына да күз салыйк. Февраль санының тышлыгында Мурат Әхмәдуллин һәм аның Сымайыт тукымлы Аппак Мира исемле эте каршылый. Ялкын журналының хәбәрчеләре Мурат белән хендлер, грумер кебек һөнәрләр, кереме һәм киләчәккә планнар турында сөйләшкәннәр. Шалт Мөхәммәтҗан проектында җиңү яулаган Зилә Дәрҗиманова юморның тормышта ничек ярдәм итүе турында язма әзерләгән. Кинематографиядә дә крашлар җитәрлек, хәтта тискәре геройлар арасында да иң популяр антигерой крашларының барысын бер язмага туплаганнар һәм аларның сырын шишәргә тырышканнар. Телләр белү бүгенге көн кешесе өчен аеруча актуаль. Бу турыда полиглотлар һәм татар телен популярлаштыруга өлеш кертүчеләр сөйләгән. Уялшан Алма сәхифәсендә чираттагы аноним хатны урнаштырганнар. Әле 18 яшьтә тулмаган килеш егетең бергә яшәргә тәкъдим итсә нишләргә? Психолог фикерен белешкәннәр. Сос, мин гашык, катлаулы ярату фәненә аңлаешлы инструкция әзерләгәннәр. Әлбәттә инде психолог белән. Шулай ук журналның бу санында сине популяр Wednesday сериалы шигырь язу өчен илһам табу, нумерология һәм гашыклар көненә шәп открыткалар көтә. Кисеп алып, күзең төшеп йөргән кешегә бүләк итәргә була. Без матбугатка күзәтүне дәвам итәбез. Студиябызда кунакта безнең Мирас журналының баш мөхәррире,
Татарстанның атказанган сәнгатьчелесе, язучы, Абдулла Тукай премиясе лауреаты Ләбип Лерон. Хәерле көн исәнлек. Хәерле көн. Ләбип абый, күргәнебезчә, безнең Мирас журналының гыйнвар саны, февраль саны әзерме? Гыйнвар саны чыкты, Аллага шөкер, менә февраль саны чыгып җитәлмәде. Бүген менә безнең кулга кергә тиеш. Мин аны журнал форматында алып киләлмәдем, ләкин менә шушы әле бездә шушындый кәгазьләр форматында да була ул. Беренче журналның тышлыгы, менә монда безнең инде эчтәлек өлешләре монда бирелгән. Мен кәгазь форматы, без корректураны шуннан укып төзәтеп җибәрәбез инде. Менә без мин инде кичә белешеп караган идем, әле өлгереп җитмәде диләр, табадан төшеп җитмәде диләр. Шуңа күрә шуны килгәнен көтәбез. Без инде башында әйтеп кенә куйым, менә безнең беренче санда монда Шәриф Камал белән башлаган идек. Шәриф Камал музейыннан аның шәхси әйберләрен алган идек. Без уйлаштык, киңәшләштек тә инде менә музейлардагы безнең шәхесләребезнең шәхси әйберләрен күрсәтергә булдык китап журналының тышлыгында. Менә икенче сан инде Муса Җәлилнең шәхси әйберләре, мандолинасы да бар, чемоданы да бар дигән кебек инде аңлашылганча апрельдә инде Тукайныкы булыр мөгаен, март санында бер хатын кызының шундый шәхси әйберләре булыр дигән өметтә торабыз. Шактый кызыклы темаларда кузатыла икән, Алтын Урдада су белән дәвалау дигән баш исемгә күз төште. Кирип тә киттек, чынлап та су белән ничек дәвалап булар, кешеләрне инде Алтын Урда шырында ук, менә кешеләрне су белән дәвалаганнар. Бу турыда бик тирән, эчтәлекле, бик әтрәфле, саллы бер язма. Аны безгә Ленар Абзалов дигән галим китерде. Менә шул чыга, аннан инде аңлап була ничек дәвалаганнар безнең борынгы бабаларыбыз. Һәм әлбәттә Мирас китапханәсе турында да сөйләшик. Менә күптән көтелгән басма, ул да булса кутайткыч белемнәр, бәхет китерүче белемнәр Юсуф Баласагуниның ничегрәк эшләнелде, ничек чыкты, шул хакта да әйтеп узыйк әле. Тышлыгы бик матур. Чынлап та менә biz инде моның өчен бер 5 ел шушы китапны чыгару өчен янып жүрдек. Аны пресс-конференцияларда үткәрдек дип әйтегәндә, ул вакытта безнең менә шушы китапны татар теленә аударуда актив катнашкан аны төзүчесе дә булган Рәфкать абый Әхмәтҗанов инде вафат булды, мәрхүм булды. Менә ул бик нык тырышкан иде, аны китап булу чыгуын бик теләгән иде. Ләкин нишетәсен язмыш шундый тәкъдир шундый, менә без инде барбер менә шундый китапны чыгардык. Әлбәттә, менә монда безнең редакция коллективының өлеше бик зур инде. Монда Фирдәүс Зарифуллин да, монда корректор безнең Илҗа Хөсәйнова да, галим һәм хезмәткәребез Ленар Гобәйдуллин да өлеше бик зур булды. Һәм әлбәттә дизайнер безнең Алмаз Фәйзуллин дигән җегетебез. Шулай ук менә бу ташлыкны рәсеме дә һәм әлбәттә менә монда безнең рәсем бар әле. Менә монда үзенең Юсуф Баласагуниның портреты, мин бу Булат Илванов эшләтте безгә, Муса Җәлил премиясе лауреаты, шундый бер шәп рәссам бар, яшь рәссам безнең. Мин Булатка шалтыратып әйттем дә, Булат мәйдан шундый бер татарда беренче тапкыр чыга торган журнал, китап, шунда рәсемнәр кирәк, һәм ул оригинал булырга тиеш, һәм ул интернетларда таратылганда, менә Котаткы белек әсәренең авторы менә шундый булган дип әйтерлек булсын дигәч, ул менә уйланып, өйрәнеп дип әйткәндә шушындый портретны тудырды. Тудырды дип сөйләшәбез инде. Шушындый портрет пәйда булды. Аллаһа шөкер, китап безнең кулыбызга килеп керде. Картада бирелгән монда Кашгар шәһәрендә төгәлләден. Менә шушы әсәрне Кашгар шәһәрендә төгәлләгән. Менә монда инде ул картада монда Кашгар дип язылган инде, татарча Кашгар дип әйтегән дә, ул рәсем бар. Менә монда инде Юсуф Баласагуни дип әйтәләр инде, безнең татарларыбызда күбесе туган төбәкләрне алган фамилияләрне дип әйтегән дә. Юсуф менә үзенең туган шәһәре Баласагун шәһәреннән алган. Менә монда кайчандыр Баласагун дигән шәһәр булган. Бу шуның урыны. Менә шушындый әйбер. Килә әйтмешле кайсы җирдәрәк соң инде Баласагун? Кайсы якта икән? Бу Караханы иле дип сөйләшәбез инде без, тарихта Караханы иле билгеләп булган. Караханылар дәүләте менә шунда булган инде. Бер нәрсәдә теге мәңгелек түгел дигәнгә бер мисалдыр инде бу. Шундый дәүләт, шунда шагыйрьләре, шунда дәүләте булган. Ул вакытта инде шагыйрьләр заманы һәм бу безнең татар дөньясында, татар дөньясында, төрки дөньяда дип әйтегез, беренче иң зур шагыйрь 1000 ел элек язылган әсәр менә бу. Ул безнең менә татар дөньясына да килеп керү һәм ул безнең җәүһәрләребез булып, шушы мәдәни әдәби дөньябызда җәүһәр булып алып урын алуы бик
мәртәбә инде бу. Әсәр үзе минем аңлавымча дидактик характерда, монда ниндидер мораль яктан киңәшләр дә бар, кешеләргә ничек яшәргә, ничек булырга. Ул инде теге мин укучыларны кимсетеп әйтәсем килми, ул зыялылар һәм укымышлы кешеләр өчен менә дигән китап инде сүздә юк. Теге гади укучыларыбызның менә алар арасында да безнең тарих белән кызыксынган, әдәбият белән, борынгы әдәбиятыбыз белән кызыксынган шәхесләр бар, һәм шалтыраттылар да әле яшьләр шалтыратты. Ул китапны мин күптәннән көтә идем дип әйтүчеләр, үзем дә шаккатып куйган кайчагында. Безнең әле шундый шәхесләребез дә бар икән дип. Лейбаби менә менә Актанышка кайтырга җыенабыз. Лейбаби апкайтыгызлар ул китапны безнең минем өстәлем миндә булырга тиеш ул дип кенә сөйләшәләр. Шуның шикелле анда азрак теле җиңеләйтелгән инде сүздә юк, ләкин барыбер шул асылы шул калган. Аның мин әйтер идем, бу тәрбия китабы инде беренче чиратта тәрбия китабы, һәм анда афоризмнар, шундый мәгънәле сүзләр, шундый гыйбарәләр анда менә бүгенге көнгә бик туры килә инде анда. Нинди генә өлкән алсак та, гаилә булсын, ул анда тәрбия булсын, bütün ülkede var bunamda. Şunu ele etmişler, nişik kiyeve çıkarga deyip yürüyorlar mı? Nişik ilendirge degene bir. Alarga da cevaplar var bunamda. Evet, nende kızıklı kitap katap bulduk. Bizim miras kitaphanesi deyip yazılgan bu birinci kitap mı? Biz indi, eller indi kitaplar çıkarga bizim planlarımız. Eller indi degende indi biz şu miras kitaplar indi ol bizning yozuvchilarımızның. Lekin birgina aning qatlovliligi var, lekin bizning ishlangan kitaplarimiz da bor. Bizning endi ol hikoyalar kitobi, bizning avtorlarimizning bir temaga bag'ishlangan hikoyalarimiz bor emi. Ondan so'ng she'rlar bilan bəylə bir kitapda bor. Ul miras bizning shoirlarimizning. Lekin bizning bir problema var idi, mesele var deyip ettiğinde ol da bulsa varislar bilen meselesi. Andi vakıgalar buldu, şu kitaplar çıkarıp kitapların yandırı işaretleri da buldu indi. Şimdi vakıgalar bek ağır buldu. Şairinin, yazıcının degende balaları şimdi ne bildirip neşiyetlerge sutlarga berip, şusunday şartlar bulgaç, bek katlavlandı, bek bastırıga da ziyinip durmuyorlar. Şu işlerini bitsin için bütün varislarını jürüp çıkara gerek. Ol bek tizgine işlerine tırgan eyber tugil aldayım. Bunda da şu şan kuraya biz andayım ondini bulmasın deyim. Anın Rafkat abi Ahmet Canaf'ın oğlu Haydar bilen de yaşayıp, alarga da jurnallarda, küpmüdür derecede maddiyelden de alarga veririz. Kızı seriyeler bilen. Şuna kuraya bu bek tizgine işlerine tırgan eyberler tugil. Öse peygamberimiz katlavlandırmağız jingiletigiz deyin. Şuna kuraya bizim planımızda var kadir çıgarıga başka evlerde bir yıl dastanlar üzere eli ol turada da uylanabız. Şuna göre benim devamı bulur deyip ümitlenemiz indi. Allah'a şükür. Planlarınız tırmışqa aşsın. Bek zor rahmet, bek көркем motor miras bulgan yaxşı çıganak, yaxşı kitap. Bek zor rahmet sizge studiyamızga kelganiniz için. Motor öngəməniz için. Rahmet, rahmet. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz topşırığımızı devam ettirəbiz. Hər vaqtdagıça bizning xizmətdaşımız Aliya Salimjanova dünyadagi eng qiziqli yangiliklarni barladi. Вишеградта заманында чиста суы, ғажайып мотор пейзажлары белән дан тоткан Дрина елгасы хәзерге вакытта чүплеккә әйләнгән. Кадрда күренгәнчә, кавырчын калдыклары, автомобиль шиннары, агач ботаклары һәм башка чүп бер урында җыелып торсын өчен махсус әйләндереп алынган. Бу чүп арасында ниләр генә юк. Хайван үләксәсе дә, хастаханәдән медицина калдыклары буларак чыгарып ташланган шприцлар да. Биредә яшәүчеләр әлеге хәлне һәлакәткә тиңли. Елганың бу көнгә калуын алар Вишеград шәһәрен генә түгел, гомумән төбәкне мәсхәрәләү дип саный. Чүпчар елгага якындагы чүплекләрдән керә. Шулай ук Дринаның иң зур кушылдыгы булган Лимадан да агып төшә. Җирле гаммәви мәгълүмат чаралары фикеренә караганда, су өстендә 10 000 кубометр чамасы чүп йөзә. Җирле активистлар Вишеградтан берничә чакрым ераклыкта урнашкан гидроэлектростанция пычрануның төп чыганагы булып тора дип хәбәр итә. Катарның Доха шәһәрендә 3нче тапкыр һава шарлары фестивале узган. Кадрда катнашучылар аэростатларын очышка әзерли, шулай ук Силай чүле өстеннән очып барган төрле төстәге һава шарларын да күрергә мөмкин. Фестиваль елдан-ел үсә. Быел 50дән артык һава шары күккә күтәрелде. 17 ил катнашты. Фестивальдә катнашучылар башка ил пилотлары белән танышудан тыш, Катар мәдәниятын да өйрәнә ала. Тапшыруыбызны спорт темасы белән дәвам итәбез. Кышкы Олимпия уеннарын караганда мин гел таудан йөгереп чанага җитез генә кирип утырап шуа торган спортчыларга кызыга идем. Бик җиңел һәм рәхәт спорт түры булып күренәдер ул миңа. Баксаң, ул алай түгел икән. Финишка тизрәк барып җитәр өчен хәтта җилнең кай яктан исүе спортчының сулыш алуына кадәр бик мөһим.
Бүген Миләүшә Фәтхетдинова әлеге спорт түрі турында күбрәк сөйләр, ул скелетон дип атала. Һәм минем карашымча да Ләйсән нәкъ шулай. Берни авырлыгы юк бит инде. Чанага сузылып ятта, бар да бар, чана үзе бара. Баксаң, күрсәң, нечкәлекләре шактый икән. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бу кышкы Олимпия спорт түрендә секундның 100-дән 1 өлеше уйны тулайым хәл итә ала. Нәтиҗәләрнең алдан билгеле булмавы, текә борылышлы юл, җиңүче исеме өчен ныклы һәм мавыктыргыч көрәш. Бу сыйфатларга скелетон уйны гына иядер мөгаен. Әлеге спорт түрен Канада индейцлары уйлап тапкан дип санала. Таудан шуып төшкән агач чаналарын табаган дип атаганнар. Бу уен иң әүвәл 16 гасыр әдәбиятында тасвирланган. Ә туристлар өчен күңел ачу сыйфатында беренче узышлар Швейцариядә оештырылган. Шулай итеп скелетон, кышкы Олимпия спорт түрі. Боз юлы буйлап чанада шуудан гыйбарәт. Спортчы йөзе белән аска карап, ә башы белән алга ятып шуарга тиеш. Җиңүчене 2 яки 4 әйләнеш буенча билгелиләр. Хәзерге скелетонның тарихы хәвәскәр спортчы Марк Кормиктан 1887 елда башланган дип санала. Ул беренчеләрдән булып трасса буйлап башы белән аска шуып төшә. Англия кешесе Чилд чаналарның яңа металлдан эшләнгән түрен уйлап чыгара. Скелетон уйны бик киң тарала башлый. 1928 елда скелетон 2нче кышкы Олимпия уйнары исемлегенә кертелә. Әмма 5нче уйннардан соң ул Олимпия программасыннан чыгарыла. Тик 2002 елда гына скелетонга Олимпия уйны исеме яңадан кайтарыла. Бу уйның үзенчәлекләре белән танышып үтик. Скелетончының төп бурычы боз буйлап 50 метрны мөмкин кадәр тизрәк йөгереп узу, инерция булдырырга тырышу. Чапкан вакытта ул чанасын алга этеп бара. Җыйган инерциясын югалтмыйча спортчы бер мизгел эчендә скелетонда сузылып ятырга тиеш. Хәзер якынча 1500 метрлы юлны үтәргә кирәк. Трасса исә текә борылышлар һәм виражлардан гыйбарәт. Спортчы скелетонны тән авырлыгы белән идарә итә. Сулга яки уңга бераз бора ала. Спортчыларны саклау элементы шлем. Ул башны каплый һәм иякне генә яба. Шуңа күрә скелетон иң хәвефле кышкы спорт төрләре рәтенә керә. Спортчы космонавтлар ракетада очып киткәндә кебек йөкләнешләр кичерә. Мондый чамасыз киенкелек вакытында баш миен кан белән тәэмин итү бозыла. Әзерлексез кеше хәтта аңын җуя ала. Моннан тыш кыска вакытка гына күрү сәләте дә югалырга мөмкин. Ничек кенә булмасын, бу уен дөнья буйлап сибелгән җанатарларны үзенә нык җәлеп итә. Скелетон көч, куәт, тизлек, техник күнекмәләрнең югары дәрәҗәсе, тәнеңне туйымлау һәм ашыгыч интуитив карарлар таләп итә торган спорт. Шунысы белән ул үзенчәлекле дә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Телем белгән ил ачарлы халык мәкале. Бу дөрестән дә шулай. Бу хакта безнең студиябызга килгән кунакларыбыз да белә. Алар филология фәннәре кандидаты, Адымнар мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рамил Ханнанов һәм күптән түгел генә узган республика буенча татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиада беренче урынны яулаган Ихтияр Кыямов студиябызда. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Менә әйтеп үттек, күптән түгел генә олимпиада узды. Ул республика күләмендә үткәрелә Олимпиада әдәбият буенча һәм Ихтияр анда беренче урынны яулады. Әлеге олимпиадага әзерлекләр ничегрәк булды? Әлбәттә, олимпиада инде ул бер атна эчендә 10 көн эчендә генә әзерләнә торган әйбер түгел. Олимпиада ул спорттагы кебек, аңа шактый катлаулы, катмарлы юллар үтеп киләбез, бик зур авырлыклар белән дә киләбез кайсы вакыт.
Безнең мәктәптә, мәсәлән, шәхсән безнең команда ул бик тыгыз бер-берсе белән дус, элемтәдә эшли. 35-36 укучы, менә шушы 5-нче сыйныфтан башлап 11-нче сыйныфка кадәр алар инде тел һәм әдәбият буенча шөгыльләнәләр, белем алалар, ниндидер иҗади эшләрдә катнашалар. Һәм инде әлбәттә менә быел без иң югары нәтиҗәләргә ирешеп киләбез. Аллаһка шөкер, инде туган телебез буенча да шактый гына призлы урыннарыбыз булды. Менә ихтыярыбыз да безнең әдәбияттан ул безнең җиңүче булды 11-нче сыйныфлар арасында бөтен республикабызда. Туган телебездән ул призер булды. Икесендә дә катнашып, икесендә дә бик зур уңышларга иреште. Алла бирсә, инде киләчәктә менә халыкара олимпиадага әзерлек башлана дигән сүз. Олимпиада гомумән дә менә шушы үсеш һәм белемнәребезне сынау этабы. Ул шулай дәрескә кергәч, менә иң беренче 5-нче сыйныфларга дәрескә кергәч, күренеп торадыр инде бала. Менә бу киләчәктә татар теленнән дә, әдәбияттан да бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтә торган бала булачак дип. Алай дип әйтеп буламы? Менә укытучы буларак сынайсың бит инде укучыны. Сайлап аласың да, ул кайсы вакытта ялган да булып чыга, синең беренче ышанганың. Ул укучы, мәсәлән, синең ышанышыңны акламаска да мөмкин. Аннан соң олимпиада бит әле шул дәрәҗәдә дә менә тыгыз элемтәне гаилә белән, укучының үзе белән һәм инде укытучы белән тыгыз элемтәдә эшләүне таләп итә. Әлбәттә, мин еш кына әти-әниләргә мөрәҗәгать итәм. Алар белән һәр вакыт элемтәдә булабыз. Чөнки әле 12-13 яшьлек, мәсәлән, малай кызны ничектер һәр вакытта бер калыпта тоту, аны һәр вакытта менә шул укуга, җиңүгә омтылдыру бик җиңел түгел. Шуңа күрә өйдә дә контроль кирәк. Мәктәптә инде алар минем күз алдында һәр вакыт. Һәм атна сайын 1-2 тапкыр безнең җыелып, күмәк ниндидер уртак мәсьәләләр хәл итү, уртак белем алу, менә шундый сәгатьләребез бар. Дәрестә, Аллаһка шөкер, алар барысы да бик кыю, өлгөр белемнәрен күрсәтергә тырышалар безнең мәктәптә. Олимпиадага чыннан да бит инде, мәсәлән, республикага барып җиткәнче, башта мәктәп туры була, аннан соң инде безнең муниципаль тур була, анда да җиңеп инде республикага бара укучыларыбыз. Димәк, менә шушы юлларның барысында үткән иң шыдам, иң сабыр һәм иң тәвәккәл укучылар әлбәттә җиңүгә барып җитә. Иң шыдам, ихтыяр. Әгәр дә менә бу бит инде синең бүген генә ирешкән уңышың түгел, син инде кичкенәдән укып үскән, шуңа күрә шушы җиңү яуланды дип уйлыйм инде, әйбәт. Әлбәттә, бу бер атнада, менә Рамил абый әйткәнчә, бер атнада бер ай эчендә эшләнә торган эш түгел. Мин менә гомер буе укымасам да, мин менә Адымнар мәктәбенә күчкәчтен үк минем татар әдәбиятына бик шундый мөхиббән булды мин. Укыйсы килә башлады, һәм хәтта мин берәр җиргә барганда, берәр җирдә китап киштәсе күрсәм, китапларны карап чыгам, нинди китаплар бар, кем нәрсә укый. Менә шул хакта да бит нинди китап укый кеше, менә кеше шундый буланды дип әйтүем. Менә мин шәхсән үзем татар әдәбиятын бик кызыксынып укый башладым, чөнки бүтән милләт әдәбиятләренә караганда татар әдәбияты һәм гомумән татар сәнгате барыбер күңелгә якынрак. Ул синең туган сәнгатең, туган әдәбиятың, һәм шуңа күрә бик яратып укыдым. Һәм бер ел эчендә диярлек инде мин бу олимпиадага әзерләндем. Җәй көне дә шактый бик күп китаплар укыдым. Авылга кайтканда да авыл китапханәсеннән 58-нче елда басылган китапларны, 80-нче елларда басылган китапларны укып, барлап, хәзер үземдә дә шактый гына китапханә җыелды. Шул китапханәдән яратам инде мин кичләрен, өйдә рәхәтләнеп кайткач, мәктәптән китапны ачып җибәреп, шул мөхиттә булырга яратам. Димәк, олимпиада бирелгән бүтән биремнәр дә синең өчен бик җиңел булгандыр. Күбесе җиңел булды, ләкин алайда 1-2-3 катлаулырак сорауда очрады. Ләкин инде мин жюрины үземнең инша язу сәләтем белән алдырганмындыр дип фаразлыйм, чөнки алар үзләре дә шулай әйттеләр, менә синдә сизелә, синең язырга сәләтең бар дип. Әмма хаталар, нинди хаталар булды дигәндә, әзерәк халык фольклорын начаррак белүем ачыкланды, һәм инде күптәннән үтелгән әсәрләр әзерәк онытылып калган, шуңа күрә һаман да барларга кирәк, әгәр дә син олимпиадник икән, сиңа бүтән әсәрләрне истә тотырга, геройларның, персонажларның исемнәрен, төп идеяларны, темаларны истә тотырга зарур.
Әмнә гел татар теле әдәбият белән генә шөгыльләнеп, башка фәннәр онытылмыймы? Равил әфәнде менә башка укытучылар үпкәләмиме? Менә бит ничек дип әйтим инде, һәр укытучының, һәр мөгаллимнең үз эш стиле бар бит инде, эш юнәлеше. Шуңа күрә укытучылар белән, коллегалар белән инде без уртак фикергә киләбез. Алар да бит әзерли олимпиадага баручыларны, җиңүчеләрне һәм мәсәлән, алар әзерләгән атнада инде мәсәлән республика этабына чыкканда без бераз юл куеп торабыз. Мәсәлән, укучыны берничә көн дәрестән азат итәргә мөмкин бит, чөнки 2 көн рәттән мәсәлән туган телдән дә әдәбияттан да булганда шактый гына кабатлап чыга сәйберләр була. Шуңа күрә без әзерләгәндә инде алар юл куя, менә шулай бер-беребез белән ярдәмләшеп эшлибез. Укучыларның сәләте, мәсәлән, бер олимпиадада катнашкан укучының башка олимпиадага да сәләте булырга мөмкин. Шуңа күрә менә ничектер шундый уртак фикергә килеп эшлибез. Олимпиадниклар белән эшләү әлбәттә кызыкта, шул ук вакытта авыр да, катлаулы да, чөнки бит инде 24 сәгать вакытны таләп итә. Мәсәлән, бәйрәмнәр вакыты, безнең инде интернет шелтәрләрдә үзебезнең төркемнәребез бар. Анда да без һәр вакыт ниндидер кызыклы сораулар күтәрәбез, аралашабыз, аңа тиз генә җавап табабыз. Ягъни яңа ел бәйрәмнәрендә дә мәсәлән һәр вакыт эш барды дип әйтәсем килә. Ул шундый ел буена бара торган, менә бер атна гына олимпиадага бер атна гына кала, утырып әлбәттә нәтиҗәгә ирешеп булмый. Ихтияр кебек балаларыбыз булганда киләчәгебез өчен күңел тыныч инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлбәттә инде халыкара олимпиадада уңышлар теләп калабыз. Алла бик Ульян шәһәрендә татар шагыйре Габдыҗаббар Кандалыйның 225 еллыгына багышланган түгәрәк өстәл булып узган. Әмнә Төмән өлкәсенең Тубыл шәһәрендә «И туган тел, и матур тел» шигырен укучылар арасында 29-нчы ачык конкурс игълан ителгән. Ул 1992 елның ноябрендә ЮНЕСКОның генераль конференциясе игълан иткән халыкара туган тел көненә багышланган. Тубыл шәһәрендә конкурс 92 елдан бирле уздырыла. Конкурска гаризалар 15 февральгә кадәр кабул ителәчәк. Милләттәшләребез тормышында тагын ниндирәк яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Россиядә 2023 ел педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Татар Каргалысы мәктәбе Оренбург өлкәсенең иң зур татар авылларының уку йорты. Быел барлык сыйныфларда да татар теле һәм әдәбият дәресләре 1 сәгать кенә укытылачак. Киләсе уку елында үзгәрешләр булырмы? Татар телен укыту мәсьәләләрендә Татар Каргалысы мәктәбе һәм аның укучылары хакында Оренбург өлкәсеннән репортаж. Тапшырасым килә. Элеонора Рахматуллина, Татар Каргалысы мәктәбенең 10-нчы сыйныфында белем алучы иң актив укучыларның берсе. Бу уку елында да ул татар теле һәм әдәбиятыннан өлкә олимпиадасында катнашучы. Мин күп татар бәйгеләрдә, олимпиадаларда, конкурсларда катнашам. Мәсәлән, берничә тапкыр җәй укуларында катнаштым һәм анда финалга чыгып, урыннарда алганым бар. Мине башта Хәза Гөлметдин укытты, ә хәзер Рәмзи Дәдәтовны белем бирә. Мине шундый остазлар укытканга бик горурланам һәм аларга зур рәхмәтемне белдерәм. Элеонора Казанда уздырылган олимпиада призеры, ләкин мәктәптә татар теле сәгатьләренең аз булуы бәйгеләрдә үзен сиздерә. Шуңа да дәресләрдән соң олимпиадага өстәмә әзерләнәбез ди укучы. Без бит Татар Каргалауыннан яшибез, әмма елдан елга татар теле әзрәк була башлады. Татар Каргалысы авылы уку йортында мәктәп яшендәге 680 бала бар һәм аларга белем бирүче 50-гә якын укытучы хезмәт куя. Татар теле укытучысы Рәмзия Җәүдәт кызы Ибраһимова Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан бүләкләнгән педагог. Мәктәптә 4 татар теле укытучысының берсе генә Татарстанда белем ала. Бу безнең өчен бик зур проблемага кайтып кала ди җитәкче. Зур проблема тора, Татарстанга ебәрәбез.
Ел сайын выпускникларыбыз күп итеп баралар, татар теле факультетларына да керәләр, әмма дә ләкин алар әйләнеп кайтмыйлар. Менә шушысы безнең өчен аяныч, чөнки татар теленең Татарстанда укыган укытучы кайтса, аның күңеле икенче төрле булыр иде. Татар телен өйрәнү юлларын төрлеләндерергә тырышалар. Шуларның берсе Татар җыры фестивале. Ул барлык сыйныфларда да 10 елдан артык уздырыла. Бу юлы татар телен белүче гаилә бәйгесен игълан иткәннәр. Мәктәп программасында да үзгәрешләр бар. Киләсе уку елында яңа план буенча татар телен укытуга 2 сәгать каралган. Гыйнвар айының башыннан ук Үзбәкстанда аномаль салкын һава торышы урнашкан. Мондый салкыннарда хөкүмәт кешеләрне бер-берсә генә түгел, хайваннарга да ярдәм итәргә өнди. Бу көннәрдә генә Сурхандарья өлкәсендә дәүләт урманчылыгы хезмәткәрләре бер үзе генә йөргән кечкенә көрән аю баласын тапкан. Аның хәле һәм Ташкент зоопаркында тормышы хакында киләсе видеосында. Белгечләр фикеренчә, биредә төп фактор булып аномаль салкыннар торган. Әни аю йоклап яки авырып киткән булып, ул гаиләсеннән аерылган булырга мөмкин. Кызыл китапка кертелгән бу аю баласын коткарганнан соң, аны Ташкент зоопаркының тернәкләндерү үзәгенә китерәләр. По поступлению, значит, было проведено обследование, и уже на 3-й день были даны. Аю баласын безгә алып килгәч, иң беренче эш итеп бөтен җирен дә тикшердек. 3 көн үткәч витаминнар бирә башладык. 15-20 көннән прививка ясаячакбыз. Аны безнең зоопаркка алып килгәндә ул бик хәлсез, әлсерәгән иде. Күрәсең, ул шактый вакыт ач йөргән. Аю баласына хәзер 11 ай. Бу яшьтә ул 30-35 кило булырга тиеш. Аның авырлыгы хәзергә 18 килограмм гына. 3 месяцев она будет в карантине, потом уже... Аю баласы 3 ай карантинда булачак. Аның киләчәктә кайда яшәячәге турында уйлана башладык. Тиздән исем кушу буенча бәйге оештырачакбыз. Сайлап алынган исем хуҗасына сертификат биреләчәк. Аның белән Ташкент зоопаркына 1 ел дәвамында бушлай киреп булачак. Кичкенә аюның аппетиты яхшы. Хәзер аның рационында итле боткалар, яшелчәләр, җиләк-җимешләр бар. Аның яраткан ризыклары әлбәттә бал белән конфет. Көненә 1-2 кисәк. Юллар начар чистартыла, йөреп булмый. Халыктан мондый моң-зарны еш ишетергә туры килә. Кайберәүләргә махсус хезмәткәрләрнең килүен атналар буе көтәргә туры килә. Әмінә әгіржеден Эдуард Шаймөхәммәтов башкаларның килеп эшләвен көтеп тормаган. Кышка кергәч ул кар чистарту техникасын үз куллары белән җыя. Тулырак алдагы сюжетта. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән әйтем бар. Әгерҗедә яшәүче Эдуард Шаймөхәммәтов та алтын куллы оста. Агачтан да тимердән дә төрле әйберләр ясый ул. Исемлектә хәтта кечкенә тракторлар да бар. Узган ел кышка кергәндә велосипедтан кар көрү җайланмасы җыйган. Так, тут мы приварили эти направляечки, так сказать. Сейчас вот из такой трубы сделаем раскосины, угольники. Үзенчәлекле техниканы бер атнада җыйган. Моның өчен иске газ баллоны, карны этү өчен тимер кисәге һәм физик көч кирәк була. Тронуться было тяжело, так как резина все-таки не зимняя, но она хоть и с протектором. Кузгалып китү авыр иде. Тәгәрмәчләр бит кышкы түгел. Иң мөһиме кузгалып киткәч туры итеп барырга. Рульне уңга сулга бургаламаска кирәк ди Эдуард. Вертикаль как бы держать. Авыр булса да сәламәтлеккә файдалы ди Эдуард. Ул яшәгән урам халкы да аңа рәхмәтле. Вот сейчас дорогу почистил, тут сегодня машины буксовали. Все, спокойно они проезжают. Менә монда машиналар кар көртенә бата иде. Юлны чистарттым. Хәер, юлчылар җиңел генә үтеп китәләр. Якынча ярты сәгать вакытымны сарыф иттем. Шул ук вакытта физик күнегү дә булды. Юл да чистарды ди Эдуард. Алтын куллы останың исемлегендә кар көрәүче велосипед кына түгел, ә кечкенә тракторлар да бар. Ул һәрвакыт эзләнелде. Мөрәҗәгать итүчеләр булса, үз һөнәренә теләге булганнарны да өйрәтергә әзер ул. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Манзара информацион музыкаль тапшыруының 2нче эш сәгатенә керешәбез. Барыгызга да иң изге теләкләребез. Аллаһы Тәгалә сезнең кыяфәтегезгә дә, байлыгыгызга да түгел, ул сезнең күңелегездә һәм гамәлләрегезгә игътибар итән дигән хадистә. Шуңа да әлеге көнне якты уйлар, изге гамәлләр белән үткәрик. Кабаклы кәтлит пешергәнегез бар идеме? Ашсу остасы Резидә Хәсәйнова пешерә һәм безне дә өйрәтер.
Карабудайның файдасы турында сихәт сәхифәсендә күбрәк белербез. Новоульянов шәһәренең Тамчы татар мәдәнияте клубында татар халкының кунакчыллыгы дигән чара узды. Биредә татар халкының нинди кунакчыл халык икәнлеген исбатладылар. Менә Магнитогорск халыклар дуслыгы йортында милли аш-су ustaлары татар бәлеше бәйрәменә җыелды. Ел сайын бәйрәм табыны төрлеләнә бара. Быел 2023 елда зур бәйрәм табынында 23 катнашучы әзерләгән татар ризыклары урын алган иде. Дөньяда яңалыклар байтак. Иң кызыклыларын гадәттәгечә Алия Сәлимҗанова сөйләп узар. Вишеградта заманында чиста суы, гаҗәеп матур пейзажлары белән дан тоткан Дрина елгасы хәзерге вакытта чүплеккә әйләнгән. Кадрда күренгәнчә, кавырчын калдыклары, автомобиль шиннары, агач ботаклары һәм башка чүп бер урында җыелып торсын өчен махсус әйләндереп алынган. Бу чүп арасында ниләр генә юк. Хайван үләксәсе дә, хастаханәдән медицина калдыклары буларак чыгарып ташланган шприцлар да. Биредә яшәүчеләр әлеге хәлне һәлакәткә тиңли. Елганың бу көнгә калуын алар Вишеград шәһәрен генә түгел, гомумән төбәкне мәсхәрәләү дип саный. Чүпчар елгага якындагы чүплекләрдән керә. Шулай ук Дринаның иң зур кушылдыгы булган Лимадан да агып төшә. Җирле гаммәви мәгълүмат чаралары фикеренә караганда, су өстендә 10 000 кубометр чамасы чүп йөзә. Җирле активистлар Вишеградтан берничә чакрым ераклыкта урнашкан гидроэлектростанция пычрануның төп чыганагы булып тора дип хәбәр итә. Катарның Доха шәһәрендә 3нче тапкыр һава шарлары фестивале узган. Кадрда катнашучылар аэростатларын очышка әзерли, шулай ук Силай чүле өстеннән очып барган төрле төстәге һава шарларын да күрергә мөмкин. Фестиваль елдан-ел үсә. Быел 50дән артык һава шары күккә күтәрелде. 17 ил катнашты. Фестивальдә катнашучылар башка ил пилотлары белән танышудан тыш, Катар мәдәниятын да өйрәнә ала. Уңган хатын орыш онын кабап итәр, уңмаган хатын будай онын харап итәр дигән халык мәкале дөрестән дә халык әйтсә хак әйтә инде менә. Уңган хатын шалканны да запеканка итеп пешерә алыр дип әйтәсең киләме? Нәкъ шулай дип әйтәсең килгән. Менә шалкан дигәннән Ләйсән Пермь якларында гастрольдә йөргән вакытта хуҗабикәләр менә шундый уңган ханымнар безгә тәкъдим итәләр, өстәлдә шундый ризык бәрәңге дип торам, ягъни әйтәм бу нәрсә? Шалкан диләр. Шалканны шулай пешереп бик актив рәвештә файдаланалар һәм ул күрәсең файдалы булгандыр инде. Менә мин аларга кызыгып кайтайым. Ох, тәмле исе чыккан. Гөлнара Павлова үз бакчасында шалканны күпләп үстерә. Тәрбияләү авыр түгел, ә менә сәламәтлеккә файдасы шактый күп. Шалканнан ясалган ризыкларны яратып башлыйлар. Шалкан файдалы үзенең клетчаткасы белән, витаминнары белән һәм белоклары белән. Бик файдалы ашказанына. Шалканнан төрле ризыкларны да бик теләп әзерли хуҗабикә. Безнең өчен, безнең гаиләдә ул беренче ризык дип әйтергә була. Бик көтеп алалар, бик яратып сырыйлар. Рецептны ул берничә ел элек махсус китаптан укыган. Гади һәм бик җайлы булуы ошады ди Гөлнара. Шалканны чистартып долькаларга кискәлисендә. Табада җылытып аласың майны, ак майны җылытып аласың. Шуны өстенә шалкан саласың бер слой, икенчесендә сыр, туз, борыч һәм сарымсак. Шулай итеп кабатлыйсың ул слойларны. Соңыннан 180 градуска кадәр кызган духовкага тыгып 20 минут тотарга кирәк. Кызаргач, ризыкның пешкәнлеген аңларга мөмкин. Хуш исле шалкан тәмле дә, файдалы да. Балар, әйдәгез ашларга, шул пеште. Республикабызның Балтач районы, Мари Республикасы һәм Киров өлкәсе белән шулай ук Татарстан Республикасының Арча, Кукмара, Саба районнары белән чиктәш. Бүген без сезнең белән районнан 25 чакрым ераклыкта Шушма елгасы ярында урнашкан Смәйл авылына барып кайтырбыз. Шуннан да бик кызыклы бай тарихка ия җирлек бу һәм Исмаил дигән сүз Исмагыйль дигән бик кызыклы, данлыклы, булдыклы бер шәхеснең исеме белән бәйле дигән фикер яши. Исмаил авылы Балтач районының иң борынгы авылларының берсе. Шушма елгасы буенда урнашкан авылның тарихы якынча 1395 елдан башлана. Монда уңган булган тырыш халык яши дип әйтсәк, бер дә ялгыш булмас. Матур, төзек йортлары ерактан ук нур чәчеп сәлам биреп тора. Исмаил авылына килеп кергәч, күңелне җылылык биләп ала. Безнең Исмаил авылы тарихы Исмагыйль исеменә бәйләнә. Исмагыйль
деген кеше Bulgar ханлыгы җимелгәннән соң, Bulgar қаласы җимелгәннән соң руслар тарафыннан окончательно монда күчеп киләләр, качып инде руслардан. Исмәгыйль дигән кеше килеп, шушында яшәүче марилар белән аралашып, шушында төпләнә. Һәм шуның исеменнән Исмәгыйль исеменнән урыслар аны Измаил дип язганнар инде. Биякларны яда башлагачынан аннан ул кыскартып Исмәгыйльгә әйләнгән. Шушы кешегә бәйле инде. Фаварис абый гомере буе авылда агроном булып эшләсә дә, бик иҗади кеше булып чыкты. Бер артлы шигырь җинтыклары дөнья күргән. Ә хәзер исә Исмәгыйль авыл тарихы турында китап язу өчен мәгълүмат туплый. Алдагы көннәрдә бу китапны укып сөенергә язсын. Безнең Исмәгыйль авыл җирлегенә 2 авыл, Исмәгыйль һәм Сизнер авыллары керә. Бу yerдә инде 2 милләт халкы, татарлар һәм удмуртлар бергә тырышып хезмәт итәләр, матур итеп дус һәм тату яшиләр. Исмәгыйль авылында инде безнең 246 хуҗалык бар, 765 кеше яши. Бу yerдә безнең халыкка социаль хезмәт күрсәтү өчен барлык социаль мәдәни объектларыбыз бар. Исмәгыйль урта мәктәбе эшләп килә. Анда инде 2 авылдан килеп укучылар белем алалар. Барлыгы 120 укучы укый. Шулай инде балалар бакчасы эшләп килә. Шулай ук мәдәният йортыбыз, элемтә бүлеге, 2 шәхси хезмәт, 2 шәхси кибет хезмәт күрсәтә халыкка. Авылыбызда нигездә бер авыл хуҗалык предприятиесе эшләп килә. Әлеге хуҗалыкта безнең 105 кеше эшли. Нигездә инде игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнә торган хуҗалык. Яңадан инде үзебезнең җирлектә 10 шәхси эшмәкәр теркәлгән. Аларның инде 6-сы сәүдә хезмәте белән күрсәтүдә эшли. Калганнары инде транспорт хезмәте күрсәтәләр. Авыллары бик зур икән. Моңлы азан яңгырашын ишетеп мәчеткә килеп җиттек. Muhammadur Rasulullah 1995 елның 20 январында бу мәчет безнең ачылды төзелеп. Инде без аның 2015 елны юбилейын уздырдык. Менә минем кулда шул юбилейга әзерләп эшләнгән авыл тарихы, мәчет, дин тарихы турындагы китапчык. Шулай итеп без аны бик матур итеп Аллага шөкер уздыра алдык. Мәчеткә йөриләр. Менә даими рәвештә 83 яшьлек бит инде. Бүгенгә хаҗга барып кайтам. Мансур агай даими рәвештә өлкәннәр, без өлкәннәр инде. 70-тән тутырга 70-тән узганнар. Яшьләр сөенечле шунысы яшьләр килә. Biz менә хәзер мәчетнең мәдрәсә өлешендә. Мәдрәсә өлеше инде безнең ул бик кирәкле өлеш, чөнки дини белемнәрне бирмич халыкны инде дингә җәлеп итеп булмый. Монда инде безнең төп максат беренче мәктәп балалары белән эшләү. Монда безнең һәр елны каникулларда мәктәп балалары белән укулар уздырабыз. Өлкәннәрдә бигрәк тә менә апалар, өлкән яшьтәге апалар, өлкән дип инде монда 50 яшьлекләр дә бар, яшьрәкләр дә бар. Коръән тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнергә монда җыелалар. Безнең бик белемле 2 мәдрәсә бетергән абыстайыбыз бар. Берсе аның Зөлфия абыстай, Габдулбар кызы, икенчесе инде Гүзәл ханым Солтан кызы. Мәчетләр матур, ул тулып торса кешеләр белән. Һәм без менә шуңа омтылабыз да. Эш матурлыкта түгел, ә Аллаһы Тәгалә безгә якынаюда, аңа вакытында рәхмәт әйтү белүдә. Чыннан да урынлы әйтелгән сүзләр. Бу yerдә яшьләр урамында бу урамга инде безнең 95-96 елларда җир участоклары бүлеп берилеп, яшь гаиләләр монда инде үзләре йорт салып чыктылар, төзүлешләр алып бардылар. Терлек асрап, каралты куралар белән инде яшәп яталар. Авылыбыз халкы тырыш, эшчән һәм булдыклы халык. Милләттәшләребез бөтен дөнья буйлап сибелеп яшим. Аларның хәлләрен белешер өчен студиябызга кунак чакырдык. Бездә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы мәгълүмати хезмәт һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи. Хәерле көн. Хәерле көн. Ниләр бар безнең татар конгрессында? Без һәр вакыт хәрәкәттә, Аллага шөкер. Менә бүген әле безнең җитәкчебез Алтайда, Барнаулда, андагы милләттәшләребез белән очраша. Бу инде безнең менә 6нчы ел дәвамында гадәти күренеш.
жетекшебез Васил Габдулгаязов Шайхразиев һәр вакытта да федераль округларда булып, андагы яшәүче җитәкчеләр, андагы яшәүче милләттәшләр, шушы төбәккә кергән проблемалар белән уртага салып сөйләшү өчен шушы җирлектә җыела. Менә Барнаулда Алла бирсә, кайткач икенче тапшырда сөйләр менә нәрсә турында сөйләшеп кайтканнар икән. Сез үзегездә еш йөрисез бит. Менә милләттәшләребез ничегрәк каршы ала? Безнең милләттәшләребез һәр вакыт татарларга хас матур сыйфат инде ул, якты йөз, тәмле чәй белән каршы алалар әйбәт. Алар бер кайчанда нинди авырлыклар булса да зарланмаска тырышалар, булган проблемаларны үзләре шишәргә, хәл итәргә тырышалар, ләкин менә Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şurası başında Respublikanın Premier-Ministri урынбасары булу, ул инде анда яшәүче милләттәшләребезгә нык ярдәм итә. Мәсәлән, кайсының офисы юк, кайсында мәктәп ачырга кирәк, кайсында якшәмбе мәктәбе кирәк, кайсының мәдәни чаралар үткәрергә заллары булмый. Менә шундый килеп туган проблемалар булганда, җитәкчелек белән ике өлкәнең җитәкчесе белән хәл итү, ул инде проблеманы шишәргә мөмкинлекләрне күбрәк бирә. Менә мин мәгълүмат чараларына күрсәтеп барам да гына шундый фикергә киләм. Без хәзер җанисәп узды бит инде. Хәзер ничектер аңа икенче төрле караш ясап, аны анализлап, менә шу нәтиҗәләрен тикшереп торабыз бугай. Төбәкләрдә дә шулаймы? Әлбәттә, менә күп очрак әйтелде бит инде, галимнәр дә әйтте, күпмедер татарлар исәпкә алынмады. Без моны беләбез дә, ышанабыз да, шуңа күрә безнең милләттәшләребез кимемәде, Аллага шөкер. Biz ничек кенә булса да менә бу шушы чорда үзегездә сизәсездер, менә яңадан милләттәшләр теге горурлык хисе уяна дип әйтим микән, яңадан да ныгытып, берләшү арта дип әйтим микән, дуслык ныгый дип әйтим микән, менә шушы билгеле булганнан соң нәтиҗәләр инде татарлар арасындагы аралашулар, ныгулар, дуслык тагын бер мәртәбә артты дип әйтәсем килә минем. Bütün Dünya Tatar Kongresi tarafından türlü beygiler de үткәрелеп килә бит. Бәйгеләребез узып тора, менә без ел дәвамында 4-5 бәйге уздырабыз. Бу инде Татарстан шигендә түгел, Россия, хәтта чит илләрдә катнашалар анда, Россия күләмендә генә уздырабыз дип тынсак та, читтән әлбәттә безнең милләттәшләребез бит тараф калмыйча ул эштә катнашалар. Менә яңа гына без башлап җибәрдек Солдат альбомы дигән бәйге. Бу безнең традицион бәйге, biz аны быел 4-нче тапкыр оештырабыз. Biz аның быелгысын менә шунда итеп үткәргә булдык. Мәктәп балалары да катнашалар. Һәр бер катнашуга без сертификат бирәбез дидек, чөнки шундай бәйге бу. Балалар да, өлкәннәр дә, яшьләр дә менә хәрби хезмәттә хезмәт итүче безнең батыр егетләребезгә хат юлларга тиеш булалар. Ул хатларын безгә юллыйлар, біз аларны менә әле кичә генә без сөйләшеп кайттык. Волонтерлар төркеме белән менә хәрби хезмәттә булган егетләребезгә алар әйберләр әзерләп җибәрәләр. Теге җылы юкбашлар, бияләйләр һәм носилкалар тегәләр. Менә безгә килгән хатларны Алла бирсә, без җыеп шушы читтәге егетләребезгә, хәрби хезмәттә катнашкан егетләребезгә җибәрәчәкбез Алла бирсә. Нәтиҗәсен biz аның 23 февраль көнне ясаячакбыз. Тантанасы айрым зур итеп билгеләп үтәргә дә телибез, катнашучыларны бергә җыеп Алла бирсә, шундый матур чарага әзерләнәбез. Аннан соң тагын бер бәйгебез бар. Монсы Россия күләмендә чыга торган татар журналлары, татар газетләре, татар радио телевизион тапшырулары өчен без аны хәбәр дип атадык. Һәм шушы төбәктәге язучы татар газетләре Bütün Dünya Tatar Kongrесының эшчәнлеген ничек яктырталар, андагы татар тормышы ничек чагыла, андагы җирле автономиянең эшчәнлеген ничек яктыртып баралар, менә шулар турында бәйнә-бәйнә язып, безнең конкурста катнаша алачаклар Алла бирсә, без аны 1 февральдән башлап җибәрдек. Онсы нәтиҗәне Bütün Dünya Tatar Kongrесында bütün Россия журналистларының форумы булган вакытта октябрь айында нәтиҗә ясаячакбыз. Федераль сабантуйларга ниндидер фаразлар бармы? Анысы булырмы, булачакмы, ничегрәк? Булыр, Алла бирсә, сабантуй бит инде Бөек Ватан сугышы елларында да булмый калмаган, булган, Аллага шөкер. Ул бит инде безнең халкыбызның бер өмете, ышанычы, берләштерүче бер шундый матур фал. Әзерлек эшләре бара. Менә безнең җитәкчебез Bütün Dünya Tatar Kongrесының Башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнисулла Шакиров бүген Әстерханда, чөнки татар авыллары сабантуе Әстерханда узачак. Ул анда теге оештыру комитеты утырышында катнаша. Идел буе авыллар, Идел буе төбәкләре сабантуе Алла бирсә Түбән Новгородта булачак. Аның да оештыру комитеты эшләй, губернатор җыйды, Васыгаевич безнең булып кайтты. Очрашулар булачак Алла бирсә. Инде федераль сабантуй безнең Кемеровда узачак. Сабантуйларга әзерлек бара, сабантуйлар булачак Алла бирсә, илебездә тынычлык булсын, иминлек булсын, барыбыз да исән сау булык. Иң мөһиме шул. Иншалла шулай булсын. Моннан да әйбәтрәк итеп әйтеп булмаста. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Очрашырга ясын мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам итәбез.
Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Балуазлыкка әлмәттә болытлы көн кар явачак 11 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршаллы Алабугада аязучан болытлы көн кар явачак температура 9 градус. Төньяктан Актаныш Шагырҗы Менделеевскида болытлы явым төшемнәр 8 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Балтачта болытлы температура 7 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар-Бай Чүпрәлдә кар явачак 8 градуска кадәр суыта. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар явачак 10 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы көн кар явачак. Температура көндіз 6-8 градус салқын, жел төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар, исән-имин булыгыз. Сизәсезме, һава торышы салкын булса да, көннәр язга таба алышты. Кояш та ныграк нурларын сибә, урамга чыккач кышлар тавышы да ишетелә башлады. Сулаулары да рәхәт, кәеф тә күтәрелә. Шуңа сезгә дә табигатькә чыгып, аның матурлыгына хозурланып кайтырга тәкъдим итәбез. Анда чыгарга мөмкинлек юк икән, телевизор экраннары аша да матурлыкны күзләргә мөмкин. Иртән уяну кайчак бигрәкләрдә авыр була. Күпләребез күзне ачуга тизрәк кахвага үреләм. Шунсыз хәл керми кебек, ләкин булай эшләү бер дә дөрес түгел. Табиблар иртән ашарга тиешле 7 ризыкны атаганнар. Алар йомырка, сылы боткасы, авокадо, анысы аеруча хатын-кызлар өчен файдалы санала, йогурт, дәрчин, лимон суы. Шуннан да ашау вакыт калдырмый диләр, шуңа күрә аңа астан-өстен генә карарга ярамый, ул бик әһәмиятле әйбер. Ашу устасы Резеда Хөсәйнова дәвам итәр. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılar. Bugün biz sizin bilen tağın bir təmli rизык hazırlarız. Onun için bizge tavuk eti, kabak kirek bulacak, yumurka, un, kaymak, hem indi kamar köpürtkişi. Biz onu katlit etip hazırlayız Allah birsa. Hem indi yeşil demletkişler, kızdırır için sıyıkmay. En mühimi tilek. Bismillahirrahmanirrahim. İşimizni en birinci tavuk etinden başlayız. Tavuk eten vaklap turuyuz. Менә шундай кабакны мин угыш аша оп куйдым. Һәм без аны монда кушабыз. Йомырка ысытабыз. Бер эш йомыркасы тигәле. Болгатабыз. Кул белән дә болгатырмын әле мин аны. Һәм инде безгә яшел тәмләткечләр кирәк була, әзрәк укроп, шулай петрушка,
яфракларын турап салып җибәрик әле. Без инде монда каймакны да кушып җибәрәбез шулай. Әлбәттә, инде тоз салабыз. Шулай тоз. Һәм инде яңа тиелгән борыш, мин һәр вакытта да шундый яңа тиелгән борыш белән эшләргә яратам. Менә шулай борыш салып җибәрәбез. Һәм инде 3-4 кашык шулай ын салабыз. Шулай. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Камыр көпірткіші салып жіберәбіз. Там біраз генә ын істейм әлі. Шулай. Табабыз біздің қызатыра. Біз анда зәйтүн майы салабыз. Шулай кулышына сыйган кадәр алып, біз аны кыздырарга салабыз. Шулай кагыз салфеткага куйыйк әле. Менә шулай безнең котлетләребез әзер булды. Искитмәле, субханалла, алтын су төскә кереп пештеләр. Хәзер инде табынга бирәбез. Без инде аны шулай табынга чыгарабыз. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең кабак белән тауык ите кушып пешергән котлетебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгаләм сезгә исән, озын гомерләр насыйп итсен. Организм витаминнарга кытлык кичермәс өчен белгечләр карабыдай ашарга киңәш итә, чөнки аның составында оксым һәм организм өчен кирәкле булган барлык витаминнар да бар. Ул организмны озак вакыт энергия белән баета. Менә мәсәлән, иртән карабыдай боткасы ашадыгыз икән, тамагыгыз тиз генә ачмас. Шулай ук кандагы холестеринны да киметә. Bundan тыш, ул шекер авыруы белән интегүчеләр өчен менә дигән төп файдалы, яхшы азык чыганагы. Башка үзекләре турында киләсе видеоязмада. Иң файдалы боткаларның берсе карабыдай, чөнки анда витаминнар саны башка ярмаларга караганда күбрәк икән. Шуны әйтеп китергә кирәк, карабыдай ярмасы турында күп кенә илләрдә бөтенләй белмиләр. Карабыдайның туган ягы булган Һиндстанда аны кара диге дип йөрткәннәр. Ә хәзер бөтенләй кулланмыйлар икән. Карабыдайның составында кеше организмы өчен кирәкле бөтен файдалы матдәләр дә бар икән. Оксымнар, крахмал, шикәр, органик кислоталар, B1, B2, PP, P витаминнары, шулай тимер, кальций, фосфор, бакыр, цинк, бор, йод, никель, кобальт кебек макро һәм микроэлементлар. Карабыдайны аеруча калкан сыман биз һәм ашказан асты бизе, бөерләр һәм аш кайнату эшчәнлеге бозылганда ашарга кирәк. Шулай кан басымы югары булган ревматизм, артриттан интеккән кешеләр өчен һәм нерв системасына зыян килгәндә шифасы күп. Шикәр авырулы кешеләр өчен таралып торган карабыдай боткасы иң яхшы ризык, чөнки анда углеводлар бик аз күләмдә. Аминокислоталар микъдары буенча карабыдай аксымы иткә тиңләшә. Ул иттән күпкә җиңелрәк үзләштерелә. Карабыдай фолий кислотасына бай. Ул организмны ныгыта, хатын-кызларга репродуктив системаны җайга салырга булыша.
Карабыдай экологик яктан чиста азык. Ул геннарын үзгәртә алмаган бердән-бер үсемлек. Аны үстергәндә пестицидлар кулланылмый. Карабыдай кырткычлар һәм шүп үләннәрен үзе дә җиңәргә сәләтлән. Составында флавоноидлар булу сәбәпле карабыдай яманшыш күзәнәкләре үсешен тоткарлый. Яшеллек файдалырак санала. Моннан тыш карабыдай тромбозны кисәтә. Кан тамырларын холестериннан чистарта, йөрәк кан тамырлары җирләреннән саклый. Тән пешкәндә сары төскә кергәнче кыздырылган карабыдай онын су кушып ботка сыман маска ясарга кирәк һәм җәрәхәт урынына сөртергә. Сару кайнаганда табада кыздырып тиелгән карабыдайны чәй кашыгы очына элеп кенә ач карынга көнгә 3 тапкыр эчәргә. Йокысызлыктан һәм муен остеохондрозыннан карабыдай ярмасы һәм ярма кабыгы тутырылган мендәр ярдәмгә килер. Карабыдай башны эшләтә. Имтиханга барасы көнне иртәнге ашка карабыдай боткасы ашарга киңәш ителә. Шулай да чамасын белеп ашагыз, файдасын күрегез, сау-сәламәт булыгыз. Әбіз тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябызда кунакта популяр җырчы Ришат Фазлый Әхмәтов. Хәерле көн исәмсез. Исәмсез Ришат. Исәмсез. Ришат, менә гадәттә артистлар көз, кыш айларында бик каты иҗат итә башлый. Менә сезнең дә шулаймы? Сез дә төрле җырлар яздырып, концертларга әзерләнеп йөрисезме? Әллә сез яз килгәнне көттегезме махсус? Туган көн кыш көне бит шуңа күрә. Юк, без аңа карамыйбыз. Без һәр ел фасылында эшлибез, Аллага шөкер, яшьләр үстендә. Менә әле күптән түгел клип төшердек. Моториттереп тиздән тамашачылар күрешә инде. Яңа җырлар ничек иҗат ителәме, композиторларны аптыратып торасызмы, үзләре китереп бирәләрме? Әйдә Ришат җырла әле дип. Минем күбрәк күңелемә яткан композитор ул Фирза Рабый Муртазин. Менә инде күбрәк мен Фирза Рабыйның җырларын җырлыйм. Яратып. Ничек дип менә күңелгә якын. Рухы килешә. Миңа битендә әти мәрхүм кушырга тиеш булган Фирза дип. Абыйлар гына Ришат дип куштырганнар, бөтенесе р хәрфенә булгач. Шуңа күрә инде күбрәк бөтен композиторлар белән дә дус, эшлибез, аралашабыз. Аларның җырларын да җырлыйбыз, Аллага шөкер. Шагыйрьләр тәкъдим итәме менә авторлар? Хәзер бит инде шигырь язучылар шактый күп. Аларның теге сәхнәдә җыр буларак яңгыравын телиләр. Китереп биргәннәр бармы? Менә мин шагыйрь, менә минем китапларым бар дип шулай. Бар андыйлар бик күп, Аллага шөкер. Ошыймы, сайлап аласызмы үзегез? Мин үзем теге сайлап алмыйм. Мин күбрәк яратам, композитор миңа әзерләп теге җырны язып итеп биргән. Менә клип дип әйттегез, әлеге клип беразна тамашачыларга сырны ача аласызмы? Ниндирәк җырга язылган, эшләнгән клип булачак һәм аның беразна ишетәлегенә? Үкенмә дигән җырга язылды бу. Үкенмә дигән җырыбызга төшерелде бу клип. Шул Фирза Рабыйның көенә, Зәлия Нур Әхмәтов сүзләренә. Бу клипта бер сер бар, хатын төште. Сезнең хатыныгызны бөтенсе белә, социаль челтәрләрдә тәтишкә язылган һәм алар сезне һәрвакыт күзәтеп торалар инде. Тагын иҗатыгызда концертка әзерләнәсез дип беләбез. Барлык тамашачыларны көтеп чыгарып калабыз концертыбызга. Әзерләр бара, инде сюрпризлар да була. Да инде бөтенесен чыгарып әйтеп бетереп булмый. Казанда. Хәзер тамашачыларны кеше нәрсә белән шаккаттыра? Хәзер тамашачыны бит инде бик авыр шаккаттырасы. Дюсалей менә чакырып, шушылар белән берәр концерт куйсаң гына име? Мин шаккаттырырга әйберем юк, мин җырлый гына беләм. Мине җырлар белән шаккаттырам, тавыш белән генә. Миңа арта кирәкми. Димәк, сезгә бары тик сезне яраткан, сезнең тавышыгызга мөкиббән булган тамашачы сезнең концертларыгызга йөрийме? Андый тамашачылар бар әле. Тугры булган, яраткан, моңны ишетә белгән, җырны җырлый белә торган тамашачылар бар әле. Гастроль тормышы кайсы якларда чыгышлар ясыйсыз? Гастрольгә быел чыкмадым. Үзегез күреп торасыз, дөньяда инде нәрсә бара, шуңа күрә гастрольгә быел чыкмадым. Шу быел стационар рәвештә иҗат белән генә. Казанда гына куярга булды концертны. Гастрольгә чыкмадым. Туган якларга кайтып килгән бармы? Туган якка кайтып 2 көн концерт куеп килдем инде анысы. Җиткән инде. Кайтып йөрибез, авылда яшәп, төп негез бит инде, авыл йортын карап торабыз. Газлар янып тора, утлар янып тора. Көтеп. Менә Аллага шөкер. Тагында сөенечле инде. Җыр булмаса, нәрсә белән шөгыльләнгән булыр идегез? Берәр инженер механик булган бер инде. Бер бу кичкенә комбайнда үскән бит инде без, колхоз балалары, колхозчылар балалары. Шуңа күрә әйтә алмасам инде мин, ничек инде Аллаһ Тәгалә нәрсә язган шул инде. Барда эшсез калмасак, саулык булгач, сәламәтлек булгач. Монысы да дөрес. Төрле проектларда хәзерге вакытта бик күп бит инде алар. Катнашасызмы? Концертлар,
чыгышлар ясыйсызмы? Катнашабыз, Аллага шөкер, чакырып торалар, оештыручылар барлык мәҗлесләрдә, мероприятиеләрдә катнашабыз, Аллага шөкер. Тагын бер сорау биреп китим әле, Илдар абый, хәзерге заманда бит популяр булыр өчен, нәрсәдә булса һәрвакыт уйлап табырга кирәк, нәрсәдә булса эшләргә кирәк. Ул һәрвакыт иртәдән кичкә кадәр социаль челтәрләрендә ничек яшәгәнен күрсәтеп барырга кирәк. Бер яңалыктан тыш икенчесе булырга кирәк. Ул хайп булмаса, хайп дип әйтәбез инде без аны хәзерге заманча телдә, тамашачы сине күреп тә күрмәскә дә мөмкин. Менә сез әлеге усулны кулланасызмы? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Ришатның әлеге сорауына җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә язылып һәм QR кодлар аша киреп тыңлый алачаксыз. Иртәгә дә сезне файдалы, кызыклы манзара тапшыруы көтә. 9 февраль чыгарылышының ал хәбәре белән танышыйк. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Балтач районының Шода авылына булыр. Ашсу ustası Резидә Хәсәйнова яңадан-яңа рецептлар белән гаҗәпләндерүен дәвам итә. Бүген күркә итенә яшелчәләр кушып вак бәлеш пешерербез. Кагаз битенә теркәлгән очракта гына хәтернең буыннар чылбырын тоташтырырга сәләтле икәнен белгәнгә шушы хезмәткә алындым, ди Әнсәр абый Галиев. Тормышта нинди генә хәлләр булмасын, яшибез, яратабыз, өметләнәбез, ышанабыз. Шуны онытмыйк, дөнья байлыгын үзебез белән алып китә алмыйбыз. Күңелгә җыйган изгелекләр шушы җир йөзендә кылган яхшылыклар гына мәңгелек булып калачак. Шуңа күрә бу көнне дә изгелектә уздырыйк. Яңа көн, яңа елмаюларга сәбәп булсын. Менә шундый матур теләк белән саубуллашабыз. Исәнлектә күрешик.